Рауза Хуҗиева Күз чишмәсе. Дусай урманында бер чишмә бар, Күз чишмәсе диеп аталган. Көмеш сыман суы чиста аның, Челтер-челтер ага улактан. Еракларга даны таралганга Өмет баглап халык агыла. Рәхмәт яусын сиңа, Күз чишмәсе, Файдаң тия килгән барсына. Учларыңа алып битен юсаң, Ачыла күз, нурлана җиһан. Изгеләрдән килгән көче дә бар, Савыга тән, тынычлана җан. Затлы халык Дусай авылында Күз чишмәсен барлап торалар. Зурлап, матурлап, кадерен белеп, Рәхмәт хисен аның тоялар. Гомрең озын булсын, Күз чишмәсе, Саекмасын синең суларың. Сырхауларга шифаң тиеп торсын, Горурлыгы булсын Дусайның.